Mesela özümнең укытучыларны күз алдыма китереп утырам. Алар безне белемгә генә түгел, алар безне тормыш итәргә, тормыш алып барырга өйрәтәләр. Ничек шунда, ничек киенергә аңлаталар, ничек өйне чиста тотырга, ничек ир артыннан ухаживать итәргә, бөтенсен өйрәтәләр укытучылар. Хәзер без укытучылар белән аралашабыз, бәгыр кисәкләрем безнең программаны бирергә вакыт калмый диләр. Алар компьютерда утыралар. Һәм белмим, ул теге нинди система киткәндер. Мәсәлән, менә балаларга шундай телефоннар биреп кайтарганнар. Это телефон психологической помощи, телефон жалоб, әйме. Мәсәлән, улымны аңлаттым да, утырттым да, аңлатыр. Мәйтәм, аңлат әле, бу нәрсә дигән сүз соң. Һәм миңа малай аңлата. Менә мәсәлән, син миңа чүп түгергә кушасың бит. Это эксплуатация детского труда. Я могу пожаловаться. Белдеңме син шуны? Или анда әйтә, мәсәлән, малай тиге кирәлме бирәм, хәзер киләлме, менә монда савытыңны юып куяр дип кычкырасың балага, әйме? Син бит үзеңә күрә тәртипкә өйрәтәсең аны. Они это насилие над ребенком. Син миңа кычкырырга тиеш түгел, малай утыра. Безнең әти белән әнигә каршы сүз дәшеп карасың. Мин мәктәптән кайтканнан соң ише эшләргә вакыт калсын дип йөгерә, бакчага су сибәсең, анда теге кыш көне карыңны көрисең, малларны карыйсың, сыер савасың, ашарга пешерәсең, идәннәрне юасың. Арып талып, мине мәсәлән сәгать 2дә кайтасың мәктәптән. Кичке сәгать 5дә, 6да әти белән әни кайталар. Шушы вакытта, шушы эшләрне эшләргә өлгермәсәң, мин белмим, безгә шундый нык эләгә иде. Ачуым бер килмәгә кипятильник бау белән менеп төшә иде әни. Әле син шулай иттеңме дип. Мин монда уйнап йөрим что ли дип. И бетте шуның белән. Без дерселкенеп торайык әти белән әнидән һәм без эшләргә өйрәнеп үстек шуның өчен. Син әтигә әйтеп кара әле, у меня переходной возраст, это эксплуатация детского труда. Я могу пожаловаться. Күз алдыма китерергә дә куркам. Имеш хәзер балаларына теге кичегендер эшләргә җибәрергә ярамый, бәрәңге эшләргә җибәрергә ярамый. Это эксплуатация труда, идән юдыртырга ярамый. Бер нәрсә эшләргә ярамый. Шундый инкубаторный балалар үстерәбез без. Гаҗәеп, алар бер эш рәтен дә белмиләр. Мин, мәсәлән, баланы теге просто так тормышка, тормыш итәргә чыгарып җибәрергә дә куркам. Алар бер дә эшли белмиләр. Алар хәтта кеше белән аралашырга да куркалар. Тигесе ярамый, бусы ярамый, булай дип әйтергә ярамый. Белмим, минем просто сүзем юк инде. Без чөгендерендә эшләйек, көтүендә көтәйек, башкасында эшләйек, и әти белән әнигә дә бик зур хөрмәт итик һәм дерселкенеп торайык, күзләренә карап торайык. Шаккаткыч, кая бара бу тормыш?